Әркәк Гали күрәтмә дим. Малай урманга килде. Каршында куян күрде. Куян кай дер-дер киге. Инде нишләтер диген. Ә малай бара бирге. Күрергә килдем диген. Күрәтмә димим диген. Малай эчкәрәк килде. Каршында киен күрде. Киенкәй дер-дер килге. Инде нишләтер диген. Ә малай бара бирге. Күрергә килдем диген. Күрәтмә димим диген. Айу авылга килген. Анда малайны күрген. Малай да дер-дер килген. Инде нишләтер диген. Ә айу бара бирген. Курыкма, тимен диген. Шәфкатле баланы мин күрергә килген.